Хайырлы көн, хөрмәтле караучыларыбыз. Татар дөньясына багышланган тапшырыгыбызны башлыйбыз. Бүген безнең дөнья студиясында кунак бар. Ул Башкортстанның Балтач районыннан килгән милләттәшебез Гөлнара Шаймөхәммәтова. Гөлнараның студияга чакыруыбыз һәм безнең дөнья студиясында булуы юкка гына түгел. Менә минем кулымда аның уйларым, сөйләннәрем дигән яңа гына табадан төшкән китабы. Хайырлы көн, Гөлнара ханым. Хайырлы көн. Исән сау килдек. Менә сезнең китабыгызны карап чыкканнан соң, шигырьләрегез белән танышканнан соң, менә хатын-кызның ичке дөньясы, яшәеше, мәхәббәте, авырлыклары, проблемалары, менә хатын-кыз нинди хис кичерә бу дөньяда яшәгәндә, барысы да күз алдына килеп баса. Менә шигырь язырга беренче тапкыр кулыгызга кайчан каләм алдыгыз, хәтерлисезме? Әлбәттә, беренче мәхәббәттер инде. Әйе. Беренче мәхәббәттер. Шигырьләр алар рәхәт шакта гына язылмый. Авыр шакта күбрәк языла. Күңел күтәрелеп, давыл булып балкыганда языла дип әйтер идем. Менә тын гына торганда шигырьләр тумый. Шулайдыр инде. Сез менә иҗат кешесе ул шундый кеше, ул аның күңел дәрьясы бөтенләй башка төрле. Аны аңлый белергә, күрә белергә кирәк. Менә гаиләдә сезне шуны аңлыйлармы? Ирегез кабул итәме менә сезнең шагыйрьлекне, шагыйрәлекне? Ул бик тыныч кына кабул итә. Әмма ул егылып китеп шигырьләр укымый. Минем язган әйберләремне баштан аяк укый дип әйтә алмыйм. Балаларым да минем язганнарымны баштан аяк укый дип әйтә алмыйм. Әмма алар мине аңлыйлар, горурланалар. Мин язган шакта аяк астында гына йөриләр. Мине борчымыйлар һәм мине алар горурланып, яратып кабул итәләр. Иң мөһиме хөрмәт. Монда бит менә китапта иргезгә багышланган шигырьләр дә бар. Алар аңа барып җитәме? Койшагында җитә. Койберсен, бәлки укымагандыр да, бәлки укып та миңәргә укыганын күрсәтмидер. Ул бик сабыр кеше минем ирем. Шулайдыр инде, теге шагыйрә кеше белән яшәү аңа да җиңел түгелдер. Әле алай гына да түгел. Менә әйдә башта шигырь укып китик әле, аннан соң тагын әңгәмәне дәвам итәбез без. Беренче шигырьне Казаннан башлыйк әле. Синдә кыйблам таптым, Казаным. Тагын килдем Казан каласына. Мин Казанда хәзер үз кеше. Таптым шигырьдәшләр, фикердәшләр, җанны аңлый алыр дус ишне. Тынгы тапмый йөзелгән күңелгә мин ниһаят таптым тынгылык. Туган тел агыла, күңел тула, яшьләремнән булмый тыелып. Илһам тапмый сусаган күңелем кинәт шигырь булып ургылды. Әллә ташкын күңел өчен синме, кагар яры, сыйыныр урыны. Уйларыма юллар ачылгандай шигырь болыннан узамын. Мин адашкан балаң, ялгышларым аша, синдә кыйблам таптым, Казаным. Искиткеч матур шигырь. Аңлавым буенча бу шигырь узган апрель айында Казанга килеп киттеге бит. Шуннан соң туган шигырьгә шаптыра. Чынлап та апрель айында шакыруыгыз өчен рәхмәт. Алик абый Лукмановка безне оештырып алып килү өчен рәхмәт. Менә шуңа кадәр нишләптер күңел туңып киткән бер мәл иде. Ел гына булгандыр, шигырь дә язылмаган. Хәтта язылган шигырьләремне дә кайда куйганымны да белмим. Менә шундый үземә битараф вакытым иде. Казанга килеп киткәннән соң шынып та менә ташкын булып ургылып китте күңел. Күтәренке күңел белән кайттык. Гөлнара ханым, менә сезне герой әни дип әйтсәк тә, бу ялган булмас һәм ялгыш та булмас, чөнки сез 11 бала әнисе. Аның 4се үзегезнеке, 7се тәрбиягә алган балалар. Ничек менә курыкмыйнча шушы эшкә бардыгыз? Ул бит инде бик җаваплылык, бик авыр. Рәхәт вакытлары да бар әлбәттә. Куркып бардым, куркмый түгел, әле дә куркам. Чөнки һәрбер ана шул алган балаларымның да, тапкан балаларымның да язмышы минем җилкәмдә тора. Мин аларның һәрбер адымы өчен җавап бирәм. Мин моны тулы җаваплылык белән алдым, бардым бу адымга. Әмма күңел кушу дигән әйбер була. Менә үзеңә язылган юлны атламыйча булмый. Менә үзеннән үзе атлата ул. Ана шул адымны атлаганда куркуны да уйламыйсың. Балаларның күзләре бүтән синең карарыңа сәбәпче була. Беренче балаларның иң зурысы, беренче үземнең кызыма 27 яшь булса, иң бәләкәе шулай ук үземнеке 10 яшь. Аларның араларында инде мин тәрбиягә алып үстергән 2 улым инде мин инде ирекле ошуда дип әйтәм инде үз юллары белән баралар. Мин инде аларның бүтән адымнарын да карап кына тора алмыйм.
Olgan балаларым арасынан bir kızım indi benim isimimni, benim familiyamni, irimning isimin, отчествосын yürüteminse ondan da zorarak cavaplalık. Gailemning familiyaсын birem iken, demek min ul balaga ышанам деген сөз. Hem ul bala da benim ышанышымны окларга тиеш деген сөз. Тамара бүгін Аллага шүкір безнең Давалау факультетында укып йөри Башкорт дәүләт медицина университетының һәм юлы матур булыр дип уйлыйм. Урыс баласы саф татарча сөйләшә, саф татарча җырлый, бигрәк матур итеп бии. Шуңа мин бик шатмын аның бүгенге көненә. Калган 5 баланың 5 бер туган, 5 бер туган, алар инде татар балалары Шакмагыш районыннан, бездә инде аларның әлегесе вакытта 4-се яши, менә берсенә 18 яшь тулды, колледжда укый инде булатым. Менә ничек үзегезнең балаларын ничек кабул иттеләр бу балаларны? Бик яратып кабул иттеләр. 5 бала арасында 2се инвалид. Шул инвалидның берсе гомумән өйдә генә тора, һәм авыр шир белән ширли, һәм аңа бик күп ярдәм кирәк, өйдә генә укый. Иң беренче менә Казанда укый торган улым, инде аңа 23 яшь Илһам, иң беренче ул ярдәм кулы сузып, аңлап шул хәтлем менә үз энесе итеп кабул итеп аңа ярдәм кулын сузды. Мин шул вакытта куандым. Үземнең балаларымны да әйбәт итеп без тәрбияли алганбыз икән дип, киң күңелле итеп. Искиткеч менә шушындай ханымнар, шундый әниләр алдында баш иярлек. Шын мәгънәсендә шулай. Мин моны геройлык итеп кабул итмим. Ирегез ирдә бар бит әле. Ул ничек кабул итте? Бу кемнең теләге? Сезнекеме, ирегезнекеме? Беренче яралганда минем теләгем. Яшь вакытта менә без аякка баскач, үй төзегәч, бала алырбыз әле, әлбәттә бер дип уйладык инде ул вакытта. Минем теләгем иде. Ул аны бер сүзсез кабул итте һәм минем ирем бик ярата балаларны. Менә шулай ук менә рәхәт вакытлары дисез бит. Ирем аларны итәгенә алып сөйгәндә, аларга булышканда, ярдәм иткәндә, шоярганда, беләсезме, мин нинди рәхәтлек кичерәм. Менә үзеңнең балаңа гына түгел, минем яраткан кешем, менә минем шушы юлымны кабул итүе шул вакытта миңа бик рәхәт, мин кычкырып әйткәнем юк. Әлбәттә. Иремнең исеме Филүс Әхнәф улы, бик акыллы кеше, җырлый, шулай ук бик акыллы татар баласы дияр ирем, киң күңелле, һәм ирем эштә Себердә шакта 5 баланы алдым мин кабаттан. Ансыз барып алдым һәм ул кайтуга шаярып әйтәйдем инде, ул җибәргән акчаларны мал алып тордым. Абзарым тулы мал иде, өем тулы бала иде. Менә шундый минем ирем. Ирем китте эшкә Себергә. Ялгыз башым дөнья көтеп ятам. Ирем китте эшкә Себергә. Балаларны кеше итәр өчен мәҗбүр ирләр Себер йөрергә. Аерым яшәү бәхет түгел инде. Акча бирми җанга җылылык, бар да җитеш кебек яра күңел үзгәләнә, тапмый тынгылык. Авылларның яме китте хәзер, урамнары белән Себердә. Хатыннары үзенә башка йөри, бер-берсенең хәлен белергә. Ата кулларыннан сөйлер шакта тере ятим бала күзләре, чәчәк кебек кыска хатын гомере, түзмәгәне булыр, түзгәне, гаилә түшәкләрен салкын ала. Кыргыйлана бара ир жаны, сабан күрми каткан басулардан ишетелә кебек җир зары. Игенчеләр йөри Себерләрдә, иген игеп уңар шак түгел, иген игеп алган акчаларың бала укытырлык хак түгел. Илем, нигә уңган егетләрең мәҗбүр читкә чыгып китәргә, ник үзеңдә юк бер ышанышта, алга карап тормыш көтәргә. Туып үскән җирдә солтан булып, гөрләп яшәр уңган улларың, оят түгелмени ташлап киткәч, эшкә сусап алтын куллары. Буш басуга карап зар еларга, шаң кагарга минем хакым бар. Түлсез калган җирләр хәлендә без, ире Себер йөргән хатыннар. Искиткеч шигырь. Телегез шундый матур, теге укучы күңеленә үтеп керә торган шигырьләр, каләмегез һәр вакытта шундый матур, кеше кабул итә торган әйбәт шигырьләр язып, әле Алла берсә китапның дәвамы булырга тиеш. Менә безнең кулыбызда бу Акбүре нәшриятында чыккан сезнең 4-нче китабыгыз, һәм ул бөтен дөнья татар конгрессы ярдәме белән чыккан китап. Алла берсә менә шушындый матур китапларыгыз, матур шигырьләрегез белән халкыбызны сөендергә язсын. Сез бит әле шигырь генә түгел, сез бит прозада язасыз. Проза әсәрләрем дөнья күреп тора. Казан утларында да, Идел журналында да, Толпар журналында үзебездә Башкортстанда дөнья күреп тора. Һәм менә икенче китабым Адашкан сер дип атала, ул проза китабы. Һәм бу китапта да минем бик яраткан хикәям Нәнәй догасы дип атала, яңа хикәям дөнья күрде. Мин моның өчен бик шатмын һәм бөтен дөнья конгрессына
Мені шушы апрель айында минем ижатымны күргәнегез өчен сезгә, Ринат Закировичка, зур итеп рәхмәтемне белдерәм. Минем өчен бу куаныч кына түгел, ничек дип әйтим инде. Көтелмәгән бүләк булды. Көтелмәгән бүләк булды тормышымдагы. Хикәя язу авырмы, шигырь язу авырмы? Икесе дә җиңел түгел. Гади генә язмасаң, кичереш аша, үткәреп язам дисәң, йөрәк аша. Икесе дә авыр. Әмма шигырь язганда зур бер әсәр язган хәтлене кечкенә генә бер вакыт эчендә яшәп аласың. Менә иде хәзер үзегез белән таныштырыгыз әле. Кем ул Гөл Мирхадый? Без әйттек, Балтач районыннан дидек, Башкортстанның. Менә туган җир, туган як, туган туфрак әтиәне белән таныштырыгыз әле. Балтач районы Төбән Карыш авылында дөньяга килдем. Роза һәм Зиннат Нур Мирхазовлар гаиләсендә. Бик матур гаилә булып үстек Төбән Карышта. Югары Карыш авылына кияүгә чыктым. Югары Карыш авылы ул сез бөтен кешедә, бөтен татар дөньясы белә Батыршаның туган авылы. Аның исемендәге мәктәпне тамамлап, аның исемендәге мәктәптә беренче адымнарымны башладым, хезмәт юлымны. 10 ел укытучы булып эшләп, Башкортстанның мәгариф алдынгысы дигән исемгә лаек булдым. Ел укытучысы республика күләмендәге конкурста финалга чыктым, 5-нең беренче урынын алдым. Аннан инде мәдәнияткә эшкә килдем. Аннан кире инде язучы эшен башлап, менә редакцияга, Балтач таңнары гәзите редакциясына эшкә килдем. Һәм ниһаять быел инде кабаттан мәдәнияткә эшкә кайттым. Балтач район мәдәният сарае директоры булып эшлим. Җитәкчелек ышаныч күрсәтте, аны акларга язсын. Зур эш, шул ук вакытта параллель рәвештә минем дөньямның зур урыны ул һөнәри яктан да дип уйлыйм инде. Һөнәр дип тә кабул итәм мин. Балаларны алып, менә үзеңнең җылыңны бирү, тәрбияләү беренче чиратта, аякка бастыру. Караучысыз калган балаларны, алай гына да түгел, аларны үз әниләре белән араларын өзмичә, бәлки үз әниләрен дә безнең дәрәҗәгәрәк тартып алуны, үрнәк итүне дә менә бүген мин Булатны үстереп, инде әнисенең кулына тапшырдым. Аның белән дә эшлим әле мин. Һәм шул ук вакытта менә язучы итеп үземне әйтә алам. Башкортстан язучылар берлеге әгъзасымын. Сирәк язырга вакытым сирәк булса да, мин йөрәгем әрнегән вакытта һәр вакыт язу эшендәмен. Кулга калем алына. Кулга калем алына. Ул төндә булырга мөмкин, көндә булырга мөмкин. Кайсы вакытта илһам килә. Алар кагаз битенә төшә. Кагаз битенә төшә. Әлеге вакытта күбрәк сценарийлар булып төшәләр инде мәдәни чараларның. Шулай да анысы да кирәк. Мин алай да халыкны тәрбияләргә тиешмен дип уйлыйм. Гөлнара ханым, менә сез бүгенге тормышыгыздан канәгатьме? Канәгать. Аллага шөкер дип әйтәм. Җитмәгән җирләрен җиткерерлек көчебез бар. Икәү бергәбез. Балаларыбыз таянырлык бүгенгесе көндә инде алар минем таянышка әйләнеп бара. Шуңа күрә бүген мин мәдәният өлкәсендә дә, язу өлкәсендә дә үземнең эшке дөньямны чыгарып салырлык мөмкинлегем бар. Гөлнара ханым, менә март айы, яз, хатын-кызлар айы бит инде алай бит. Менә безне тыңлап утыручыларга нинди тилекләр җиткерер идегез? Хатын-кызларыбызга. Менә мин кияүгә чыкканда 20 яшьлек чагымда минем Филүсемнең әнисе әйтәдер, балалар канәгать булыгыз тормыштан, канәгать булыгыз дип әйтә иде. Ул вакытта безнең әле торырга өй дә юк, йөрергә машина да юк. Әле бик авыр вакыт иде ул 91-92 еллар. Мин аңламыйдым. Әмма бүген килеп мин аны аңлыйм һәм шул сүзне килендәшләремә дә, туганнарыма да, әнкәйткәемә дә хәтта балаларыма да кабатлыйм. Менә шул канәгатьлек алу зур бәхет. Шул бәхет гаиләдә дә, тормышта да, хатын-кыз кулында. Әгәр без ана шул канәгатьлекне алып, үзебез белән гармонияда булсак, ирләр дә гармонияда була. Без шул гармонияны гаиләбезгә бирәбез. Балалар да тыныч була, гаиләдә дә тынычлык була. Менә шул гармония ачкычын хатын-кыз кулыннан ачкындырмасын иде. Һәр вакыт кулында тотсын иде. Амин, шулай булсын. Нәкъ сезгә дә шундый тилекләр. Ходай Тәгалә сезне сәламәтлектән аермасын. Менә хатын-кыз бәхетегез узын гомерле булсын. Балаларыгыз исән сау булсын. Инде хәзер әңгәмәбез ахырында сездән тагын бер шигырь. Әйдәгез, әнкәйгә багышланган шигыремне укыйм әле. Суган тактасы дип атала.
Әнкей суган туры елап, токтасы бик искерген, ахыры әнкей кебек ул да төрлесеннән кичергән. Шукырланган уртасында туралгандыр күп нәрсә, җыершыклар тирәнәя нидер исенә төшсә, шул токтага әнкәемнең яшьләре түгелгәндер, ул яшьләрнең күп өлеше суганнан түгелдәдер. Өтәләнеп аш өлгерткән шакларыдыр исендә, җаннар телгәләнгән шакта, токта уйып киселә. Кушып суган ашысына ашы әрнү яшьләрен сеңдергәндер шул токтага, бүлми, өзми эшләрен. Минем өлештә бар монда, егылып елап кергәч, әнкәй бармагын тураган, минем йөземне күргәч. Кешеләргә, балаларга күрсәтми елыйм дисәң, бик җайлы суган токтасы, суган елата киссәң. Турап бетте, яшен сөртте, миңа карады көлеп, токтасын аш бүлмәсенең түренә куйды элеп. Искиткеч шигырь. Монда хатын кызның бөтен уй кичерешләрен бергә җыя торган суган инде бу. Рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз. Үзегездә Башкортстанда яшәүче татарларга күп итеп сәлам тапшырыгыз. Исән сау кайтып җитегез. Үзегезгә рәхмәт. Рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Башкортстанның язучылар берлеге әгъзасы, Башкортстанның Балтач районы мәдәният йорты директоры, шагыйрә, язучы Гөлнара Шаймөхәммәтова булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.